Әссәламү галәйкүм, дуслар. Менә күпләре миңа яза, нишләп сторислар куймыйсыз. Дуслар, менә дөресен әйткәндә, гомрәгә килергә мөмкинлек булгач, монда күбесенчә вакытны инде гыйбадәттә үткәрәсең, шуңа күрә теге блогерскими делами заниматься времени нет. Вот целый день в мечети, иншалла, вот монда Коръәннәр укып утырабыз. Һәм инде менә иртәнге намаздан соң инде без гадәттәгечә Монда инде без җеназа намаз укыйлар бөтенесе дә һәм инде шунда мәетләрне озаталар. Без инде шушы мәетләрне озатырга тырышабыз. Бүген инде хәтта э, зиратка барып инде күмештек. Вот, монда чөнки теге э, менә шул мәетне озатып инде э, аны теге күмсәң диләр, теге ни була, зур савап була, теге Ухуд тавы хәтле савап була диләр. Шуңа күрә мондый мәҗлесләрдә дә катнашырга тырышабыз. Ә болай инде һәрвакыт гыйбадәттә. Шуңа күрә, дуслар, извините. Вот. Ну, конечно, что могу.